Аның бөтен тормышы татар мәдәнияте, туган тел, халык иҗаты белән бәйле. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Фәрит Хәкимов 60 яшын билгеләп үтә. Ул гомерен татар гырыф-гадәтләрен саклау һәм үстерүгә багышлый. Төмән өлкәсе татар мәдәни үзәген булдырган бу шәхес бүген төбәк халкын Татарстан артистлары белән таныштыруын дәвам итә һәм умарта үрчетә. Тулырак үз хәбәрчеләребез видео язмасында. Ул вакытларда әни кешеләр соңгы көнгә эшкә йөргәннәр әйме. Мәсәлән, 27 майның иртәнге сәгать 6-да мин дөньяга килгәнмен. 1960 елның 27 майында Хафиз һәм Мәрьям Хәкимовлар гаиләсендә малай туа. Бу хакта Фәрит Хәкимов безгә Казанка авылындагы үзе дөньяга аваз салган йорты янында сөйли. Төмән өлкәсенең Түбәнтауда районына заманында Казан губерниясеннән килеп төпләнгәннәр. Себергә аларны Столыпин реформасы китергән. Чыгышыбыз безнең дәвәниләр Нәгыйм бабай безнең Хәкимовлар булып чыга инде. Күкмара районыннан чыкканнар, Байлангыр авылыннан. Шуңа күрә килгәннәр, унар көн килгәннәр атлар җигеп, әбиләре, төкне әйберләре белән. Әйтергә кирәк, ул вакытта теге тимер эшләре, итек басу эшләре, агач балта асталары, кыю кешеләр, хәлле кешеләр күчеп килгәннәр безнең якларга Себер. Менә бу йортны Фәрит Хәкимовның бабасы Нәгыйм карт Себергә килгәч төзегән. Бирегә халык яхшы тормыш эзләп чыгып китә һәм табада. Менә хәзер килеп җиттек инде иң төп нигә безнең Нәгыйм бабай, Камилә Дәвәни гаилә шәҗәрәсенә килеп җиттек. Бер гасырдан соң оныгы Фәрит тарихи ватаны белән Себер арасында мәдәни күпер төзи. Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре дигән исем дә биргәннәр аңа. Фәрит Хәкимов Тубылда мәдәни агарту училищесында белем ала. Чиләбедә мәдәният институтын тәмамлый һәм үзен тулысынча татар мәдәниятен үстерүгә багышлый. Шулай иттереп, Төмән шәһәренә килеп төшәм инде мин 1987 елда Букталда эшләп алганнан соң мәдәният, сәнгать һәм институт культураны бетергәннән соң Төзүчеләр мәдәният сараенда. Халыкның татар чараларын күтәреп алуларын, яратуларын күреп, рухланып, Фәрит Хәкимов Төмән нурлары дигән татар хоры да оештыра. Мин бик рәхмәтле үзебезнең кызларга, санап китсәм алар бик күпләр. Без 87-90 елларга 3 ел дәврендә зур уңышларга ирештек. Бу заман милли мәдәни хәрәкәт туучыры, тәүге татар иҗтимагый оешмалары барлыкка килә. Ана телебезне, традицияләребезне саклау беренче планга чыга, проблемалар күтәрелә. Зур эшләр башкару өчен моның белән янучы кешеләр кирәк була. Фәрит Хәкимов өлкә татар мәдәнияте үзәге оештыру мәсьәләсен алга куя. Төмән өлкә татар мәдәнияте оештырырга кирәк, шәһәрнеке генә түгел, чөнки аларга, авылларга әйткәнемчә, методик ярдәмлекләр күрсәтергә, алар белән ничектер оештырырга бәйрәмнәр, оештырырга төрле фестивальләр оештырырга кирәк булды ул елларда. Бүген өлкәдә берничә татар иҗтимагый оешмасы эшләп тора. Сабан туйлар, татар фестивальләре, милли чаралар үткәрелә. 30 ел элек барысы да башкача булган. Татар мәдәнияте үзәген ачуны зур казаныш дияргә мөмкин. Шулай итеп, 1990 елларда безнең беренче оешма булып бюджетка таянган, безгә бюджет финансировать итеп акчалар бирә торганнар иде. Ул вакытта Фәрит Хәкимов өлкә татар мәдәнияте үзәген җитәкли. Төмән өлкәсенә Татарстаннан музыка һәм хореография белгечләре килә. Тормыш кайный башлый. Ялгышмасам, 91-92дә беренче балалар фестивале, ул без беренче атадыганың фестиваленең Салават күпере. Салават көтә Радуга. Таң йылдызына әйләнде. Таң йылдызына менә бик шат, менә шул вакыттан бирле бүгенге көнгә кадәр шул Таң йылдызы дигән фестиваль, балалар фестивале. 30 ел үтсә дә Фәрит Хәкимов татар мәдәниятен, ана телебезне үстерүгә көч куюын дәвам итә. Нәкъ менә аның тырышлыгы белән Төмән өлкәсенә Татарстан артистлары концертлар белән даими рәвештә килә. Именно әйтергә кирәк, читтә яшәүче татарларга аларга ул һава, кислород дибез, аларны көтеп алалар. Менә алар килеп, сәхнәдән чыгып, югары сәнгатьне күрсәтеп, татар телен пропагандировать. Тырышырга, яратырга, эшләргә һәм хезмәтеңнең җимешләрен татырга. Фәрит Хәкимовны шулай тәрбияләгәннәр. Күп еллар ул Бәрәкәт благо хәйрия фондында. Бик әйбәт кенә эшчәнлеген алып бара безнең Бәрәкәт фонды. Бездә аның башлангыч рәвешендә беренче көннәрендә бездә ятим бала юк дигән бер шундый бер оешма барлыкка килде бит инде Төмәндә. Кайдан килде ул? Чөнки безнең татарларның арасында кызганыч барбер ятим калган балалар бар.
төрле хәлләр белән инде. Юл һәлакәте белән әти-әни сүлеп китәме, кайсыдыр төрле хәлләрдә аерылыпмы, ничекме, бик авыр яшәгән гаиләләр бар, чыннан да. Фәрит Хәкимовның умартачылыкны ярату сәбәбенә дә төшендек. Балкортларының бердәмлегенә исе китә. Бер генә корт бөтен балны җыя алмаган кебек. Халык мәдәниятендә дә гомум хезмәт, буыннар чылбырынык булу мөһим. Фәрит Хәкимовның бабасы да, әтисе дә умартачы. Хәзер үзе бу эштән тәм таба. Безнең табигать бик матур шул, бездә төрле әйткәнемчә чәчәкләр, бал аеруча бик тәмле була, бик хуш исле. Умартада тәртип булуы кирәк, югыйсә уңышны көтәсе дә юк. Татар телен өйрәнүне дә тәртипкә салырга иде, ди Фәрит ага. Бүгенге көндә мине бик борчый үзебезнең татар телебез. Шуннан да яшьләребез әйтергә була, белми дип әйтергә була. Аңламыйлар да. Белмим, менә киләчәктә безнең татар теле ничек булып бетер. 2 сәгать укып Татар халкы мәдәнияте үсешенә керткән өлеше өчен 2013 елда Фәрит Хәкимов Татарстанның атказаңа мәдәният хезмәткәре дигән исемгә лаек була. Үзе исә Себергә күченеп килгән Нәгыйм бабасы турында оныкларына да сөйләргә сүз бирә. Әлбәттә, татар телендә. Эльвира Хөснетдинова, Сафия Хәйруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе.